Alkış instrumental ansambli dostlar. Alkışlarınız. Ki sızıla da sızıla. Көңілді хатирелер яңара. Әнә шулай август айында тойлар гөрләткән Фаяз белән Резида матур итеп 32 ел бергә кулны кулга иңнегә куеп гомер юлын уртак үттеләр. Асинова бистәсенә матур иттереп йорт салдылар, нигез кырдылар. Бакчаларын тутырып алмагачлар утырттылар. İki malay Fail белән Наилне алып кайттылар. Малайлар да нәк әти янisi сыман үткен булган булып көн үсәсен төн үсеп дигәндәй бик тиз буйга җиттеләр. Үзләренең сөйгән ярларын очраттылар. Бу егетләр бүген икесе дә инде безнең республикабызда үз урыннарын тапкан күренекле шәхесләр булган егетләр. Бу егетләр Хөсәйновларның тормыш күленә ике аккыш төшерделәр. Матур булып Гаилә күлләренә ике килен, ике кыз Эльвира белән Лилия изеп керделәр. Бүгенгесе көндә Резида ханымның ике ыныгы үсеп килә. Гаят, нигә соң әле безгә бу турыда күп сөйләп торырга? Чөнки балалар үзләре биредә бит. Әйе, Дина ханым, әйе. Сәхнәгә Фаяз әфәнде белән Резида ханымның балаларын чакырасыбыз килә. Әйдәгез инде көчле алкышлар белән үзләрен сәхнә түренә чакырыйк. Әни кеше һәр вакыттагыча балаларын каршыла. Һәм әнине чакырабыз. Резида ханым һәм аның уллары, аның ике канаты, аның йөрәк тибешләре. Әйдәгез балалар. Кадерләнибез, biz сиңа бик рәхмәтле, шундый безгә олы тәрбия биргән өчен, безгә шундый пример булган өчен. Бик зур рәхмәт, без сине бик яратабыз. Кадерле әнием, без сине бик яратабыз. Бергә булыйк. Рәхмәт сиңа. Әти белән безгә гомер биргән өчен бик зур рәхмәт сиңа, әнием. Рәхмәт сезгә, балалар. Бик зур рәхмәт. Ике улым, ике җимешем. Яшәү ямен биргән инешем. Тормышымда гомер агышымда. Тиксез генә йөрәк тибешем. Тиксез генә йөрәк тибешем. Резида ханым. Язмыш дигән адам баласына язылган тәкъдир бар. Ләкин без ничек кенә теләсәк тә тәкъдирләргә язылган язмыш бездән күпкә өстенрәк шул. Ләкин ул бит безнең арада. Чөнки һәр яз саен аның ул үзе булып шау чәчәккә алмагачлары күмелә. Ә җимешләре сезнең балалар. Töplerimde paralamaş, budakları parlı bir kılaç. Paraştay bizde parlı bulundur, sinavaşı emin zandu. Җимешләре булды бик татлы.
Менә монда Фәйяз әфәнденең туганнарын да күрәм. Резия ханымның үзенең туганнары. Әгәр мин бүген сездән сорасам, нәрсә ул бәхет диеп, сезнең күпләрегез әйтерләр. Бәхет ул синең барлыгыңны, синең берлегеңне белсәләр, танысалар, сине туган итсәләр, син яккан учагыңа килеп җылынсалар, һәм үзләре дә үз учакларына җылынырга сине чакырсалар дисәләр. Бу сыйфатлар барысы да Резидә ханымга хас сыйфатлар. Әнә күрәсезме, туганнар? Монда туганнар, бу туганнар. Бу туганнарның күбесе Резидә ханымның кайнар табыныннан бергәләп сөтле чәй ишәләр. Кайчагында җимешен салып тәмле иттереп сөйләшеп утыралар. Егетләр, чәчәктән алабыз. Һәм Резидә ханым үзе дә һәр вакытта бу туганнарның иң кадерле кешесе. Ул тәти апада, ул Резидә сеңелдә, ул туган да. Резидә ханым, беренче укытучыгыз түгелдер бит? Резидә ханым, беренче укытучыгыз мәле? Резидә ханымның беренче укытучысы Рәмзия апа Бүлнистан авылыннан. Менә шушы кеше инде ул. Рәмзия апа. Килегез әле, мин сезгә бер генә сорау бирәм әлегә Резидә ханым чәчәкләр алганда. Резидә әйбәт укучы идеме? Резидә бик әйбәт укучы, бик уңган, бик булган, шул кадәр таләпчән. Даже ул безнең староста иде. Класста иртә белән килеп, балаларның дәфтәрләрен ачтырып, дәресләр язганмы, хәзерләгәнме? Хәзерләмәгән булса, хәзер килеп, апат анда Илнур эшләмәгән. Бишлене күп куя идегезме, бишлене? Бишлене мин артык бик күргән саранырак идем, ахырысы таләпчәнрәк тә булганмын инде. Резидә тырыш, аларга менә мондан күреп торасыз бит. Аларда шундый үҗәтлек, шундый тырышлык бар. Ул нәселгә хас сыйфат. Исәнлек, саулык телим мин аларга, бәхет телим, балаларының рәхәтләрен сөреп, озын гомерләр кичерсеннәр. Балалары да үзе шикелле тырыш, ыныклары да үзенә ашаган булып бәхетле булсыннар. Амин, Рәмзия апа. Амин, Рәмзия апа. Монда әле минем классташларым да утыра, Риза, Гарден, Зөбәйдә. Тагын кем бар әле минем классташлар? Алар бөтенесе уйланда торалар инде. Рәмзия апаларның ылы рәхмәте сезгә шулай буадан кадәр мине ылылап килгәнегез өчен. Мин сезгә гомер буе бурычлы. Рәхмәт. Тәүге укытучы. Әйбәт иләр булсын өчен, аның нигезеннән булу кирәк. Менә шундый бийек шәхесләр үсеп өлгереп җитсен өчен, аңа кичкенә генә нәни бармакларыннан тотып, Б дип хәрефләрне язырга өйрәткән остазлар Рәмзия апа кебек укытучылар кирәк. Бу алкышлар сезгә, Рәмзия апа. Чыннан да бит, Рәмзия апа укыткан укучы гади генә түгел. Беләсең килсә, Резидә Казанга килеп урнашкач та bir ниндидер үзәк артерияны хәтерләтте. Әйе, чыннан да. Аны белделәр, аны күрделәр, аны таныдылар. Күп оешмалар үзенә чакырды. Татар халкының миллилеген саклап калучы аш-су өлкәсендә зур иҗат эше эшләнде. Чөнки ул уңган, ул булган, ул менә дигән ханым. Роберт Миңнуллин, безнең бик шагыйрыбыз, үзенең бер шигъриятендә Резидә ханым турында булай дигән иде. Бу 18нче елны укыдым иде мин. Резидә үзенең мишәрлеге белән, шигәрлеге белән, булганлыгы белән, гадилеге белән, җитезлеге белән мишәр кызы. Шәп, афәрин дигән иде. Әгәр дә Роберт абый монда булса, мин аңардан кабаттан да сорар идем. Әлегә мондамы Роберт ага безнең? Мондамы? Роберт абыйның fikri үзгәрмәде микән әле мишәр кызы турында? Без ярарсыңрак Роберт абыйдан да сорарбыз әле кабаттан да, үзеннән дә. Хәзер беләсеңме? Менә шушы табынына дусларын, туганнарын җыйган. Һәм һәр вакытта да тәмле булсын, туганнарым, дусларым дигән кешене котларга килгән тагын бер егетне чакырыйк. Әйдә, чакырыйк бергәләп. Вагапов фестивале лауреаты Ранис Габбазов. Каршы алыгыз, дуслар. Ранис Габбазов.
Partayabız indi demegiz, ömür deyip kuymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye. Arutalusuz işlegensiz, al yal bilmişe yaşagensiz. Yaşlık ütkenin sizmegensiz, ömür ütkenin kürmegensiz. Partayamız indi demegiz, ömür deyip kıymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye. Siz bulganğa dünyalar matur, siz bulganğa yemli tanatur. Yaşagiz seni biz yaşlardan, Kürüp hürmet duyup yaratur. Partayamız indi demegiz, ömür deyip kiymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye. Arutalusuz işlegensiz, al yal bilmişe yaşagensiz. Yaşlık ütkenin sizmegensiz, ömür ütkenin kürmegensiz. Hey! Partayamız indi demegiz, ömür deyip kiymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye, partayamız indi demegiz, ömür deyip kiymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye, yaşagiz yaratılıp sıyıp. Partayırga vakit yok diye. Ранис Габбазов. Ранис Габбазов. Зор рахмат. Ранис. Резида ханым милләт ашларын популярлаштыруда күп кырлы эш башкара. Республиканың Яңа телевидениесенең манзара тапшыруында чыгучы ул алып барган тәмле булсын сәхифәсе Татарстанда һәм чит төбәкләрдә һәр гаиләнең яраткан тапшыруы. Алар аны көтеп ала, өйрәнеп, үзләре табыннарында да әзерли әлеге матур тәмле ризыкларны. Чөнки Резида ханым әби бабайлардан калган элеккеге ризыкларны бүгенгесе көндә яңартып бирә. Ул яңа технологиялар өстендә эшли. Менә шушы үзе ирәнгән, әби бабайлардан килгән һәм бүген яңа рецептларын үзендә генә калдырмыйча, ул аны яшь буынга калдырырга тырыша. 2012 елны президентыбызның указы нигезендә аның 400 рецептны үз эченә алган, 300 биттән торган татар, рус, инглиз телләрендә тәмле булсын китабы дөнья күрде. Бу беренче том. Бүгенгесе көндә дә
bu kitapның икенче томында нәшр итү алдында тора. Зур эшләр башкара. Шуннан да 3 телдә чыккан бу китап илнең төрле төбәкләренә барып җитте. Аны Франциядә, Алман илендә дә, Бельгиядә дә, кайсы гына илгә барсаң да, аның китабын очратып, ул өйрәткән ризыкларны пешереп кара мөмкинчелеге бар. Чөнки ул булган ханым. Әйе шулай. Бүгін инде без бәйрәм табынына тагын бер кунагыбызны чакырасыбыз килә. Кадерле дуслар, каршы алыгыз Татарстан Республикасының атказанган артисты Айгөл Бариева. Айгөл Бариева. Hayırlı geceler. Bitmegender biz şesi sular var ele elde şükürmün şokırımlar ura iyiye kaytır yıllar var ele elde şükürmün şokırımlar ura iyiye kaytır yıllar var ele birli jirde yerde bizni yazmış her biri bizni derim aytara işte çıkkanda bizini iyice ısı tartıp koydara İşte doğrup dolu çıkkanda bizini iyice ısı tartıp koydara İdekirde aile uşaklara Helali biz balalarımız Ey Kudayım kise kurma bir İge alıp kayder yılımız Ey Kudayım kise kurma bir İge alıp kayder yılımız Na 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 Şunda geçtik bәхет белән тулы, сөю белән тулы елларны. Ей Ходаем шатлыклардан түшә, өйгә алып кайттыр елларны. Ей Ходаем шатлыклардан түшә, өйгә алып кайттыр елларны. Өйгә китә гаилә uşaклары, хәләле без кыз һәм улыбыз. Ей Ходаем кисә күрмә бер Өйгә алып кайдар юлыбыз Ей Ходаем кисә күрмә бер Өйгә алып кайдар юлыбыз Хөрмәтле Резда ханым, үзегез кебек менә шушындый матур юбилейгез белән чын күңелдән котлыйм. Юлларыгыз кайда гына йөртсә дә, һәр вакыт үз өйегезгә кире әйләнеп кайтсын. Өйгә кайтырлык юллар булсын берүк. Амин, амин, шулай булсын. Өйгә китә гаилә uşaклары, хәләле без балаларыбыз. Ей Ходаем, кисә күрмә бер Өйгә алып кайдар юлыбыз. Ей Ходаем, кисә күрмә бер Өйгә алып кайдар юлыбыз. Ей Ходаем, кисә күрмә бер Өйгә алып кайдар юлыбыз. Өйгә алып кайдар юлыбыз. Өйгә алып кайдар юлыбыз. Айгөл. На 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 Айгөл Бариева. Айгөл Бариева. Зур рәхмәт. Чыннан да Рөстәм. Резидә ханымны китабын да үзендә яраталар. Шуңа күрә аны безнең милләтебезнең гизе каршы булган сабан туйларының ул иң кадерле кунагы буларак катнаша. Менә беләсең килсә, инде аны бүген үк җәйге сабан туйларына чакыра башладылар.
Әйдем инде бераз кулак салып алган идем. Чит илләргә чакыралар әле. Шит илләрдә күп вакытта шит илләрдә була, әмма ләкин ул шул ук вакытта үзенең туган төбәгендә дә матур сабан туйлар үткәрергә өлгерә. Беләсеңме? Менә күптән түгел бер сабан туйда булган күренешне бүген тәкъдим итик тә, әйдәле испан биюен бирегә чакырыйк. Әйдә бергәләп чакырыйк. Казан бию ансамбле дуслар. Каршы алыгыз. Казан бию ансамбле, испан биюе. Pero de verdad. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, chulado con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo llevé cantar cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás. Cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás. Como ahora yo no lo tengo. Ay, me llaman Tomás Tamás. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, chulado con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar. Yo no como más judía porque me sienta muy mal. Yo no como más judía porque me sienta muy mal. Y luego dice la gente, prima, come bobería. Ay, nos vamos a comer. Yo un arroz con bacalao. Y en lo alto del puerto. Que mañana es domingo. Sarandonga, sarandonga, sarandonga. Yo ya me cantar. Los gitanos y los payos en gracia se dan la mano. Con alegría y muy cante nos queremos como hermanos. Unos nos miran de frente y otros nos miran de lado. Pero la rumba es la madre, ya, todos les cantamos. Ay, sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar. Nos vamos a comer un arroz con bacalao. Que en lo alto del puerto. Que mañana es domingo. Sarandonga, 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 sarandonga. Yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, oh, ya me cantar. Así se cantan los gitanos. Бию ансамбле. Sarandonga, Казан бию ансамбле дуслар. Кызып калышларыз. sarandonga, sarandonga. Yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, yo ya me cantar. Sarandonga, oh, ya me cantar. Казан бию ансамбле зур рәхмәт. Дина ханым, менә Иә. әйтегез әле. Хатын кызлар арасында дуслык буламы ул? Син ничек уйлыйсың? Бер дә белмим инде. Нишләп булмасын ди хатын-кызлар арасында дуслык? Менә мәсәлән, Резидә ханым кебек сеңел, дус, ахирәт, сирдәш булырлык ханымнар белән ничек дус булмыйсың? Чөнки авыр чагыңда барып аңа таяна аласың. Кирәк булганда ул сиңа ярдәм кулын суза. Шатлыгың булганда ул синнән көнләшми. Бәхетең булганда ул аны урларга тырышмый. Ничек инде андый ханым белән дус булмый? Булдырып була ди. Бар әлбәттә. Шыннан да була икән. Менә безнең Резидә ханым кебек ханымнар күбрәк булсын иде. Инде дуслар, безнең Резидә ханым 2008 елда Нечкәбил бәйгесендә катнашып алтын тажга насыйп була, алтын Нечкәбилгә насыйп була. Әйдәгез инде әлеге матур бәйгендә искә төшереп анарга алкышларыбызны бүләк итик әле. Шыннан да 2008 елны Резидә ханым безнең республикада бара торган татар хатын-кызлары, гомумән хатын-кызлар арасындагы Нечкәбил конкурсында катнашты. Менә шул вакытта ул
хатын-кызлар арасында гран-при алтын билле нишкәбил. Демәк, исеменә ин ия булып- нишкәбил. Нишкәбил исеменә ия булып алтын таҗын яулады. Резида ханым исә бүгенге көндә дә шушы нишкәбилен югалтмый. Ул һаман нәфис, ул һаман матур, ул һаман зифа. Бүген аның каршына инде нишкәбилле булып, оныклары, оныкчыклары үсеп киләләр. Мана карап алмыйша булмый. Әйдә. Үзләрен чакыры әле. Нишкәбилле Резида үзенең сеңелкәшләре һәм оныгы белән. Каршы алыгыз, дуслар. Күркәннәрне барлый, җиңешене данлый, тарихларга яза һәрберсен. Күңелләрне яулый, җанны яулый, нишкәбилнең затлы бәйгесе. Әй нишкәбил, нишкәбил, өмет канат куясың, гүяңә яшәрәсең, гүяңә туасың. Әй нишкәбил, нишкәбил, өмет канат куясың, гүяңә яшәрәсең, гүяңә туасың. Хатын-кызның җаны, аналарның даны, олуг үлчәүләрдә үлчәнә. Биеклеге нинди хатын-кызының, нишкәбилгә килә күрәйдән. Әй нишкәбил, нишкәбил, өмет канат куясың, гүяңә яшәрәсең, гүяңә туасың. Әй нишкәбил, нишкәбил, өмет канат куясың, гүяңә яшәрәсең, гүяңә туасың. Монда оҗмах нуры, мәхәббәтнең юлы, назлылыкның кайнар учагы. Бөеклеге нинди хатын-кызының, нишкәбилнең җылы кочагы. Әй нишкәбил, нишкәбил, өмет канат куясың, гүяңә яшәрәсең, гүяңә туасың. Әй нишкәбил, нишкәбил, өмет канат куясың, гүяңә яшәрәсең, гүяңә туасың. Гүяңә яшәрәсең, гүяңә туасың. Резида Хусейнова. Нишкәбилле дәвәни? Нишкәбилле апа? Сықладырлық ханым. Хөрмәтләни, яратканда әни. Резида ханым, мен сезне шақырыр едім бір генә мөмкин булса минем янымда калырга. Резида ханым. Менә әле яңа гына Рөстәм миңа сорап бирде. Хатын-кызлар арасында дуслык буламы ди. Ничек булмасын инде дим. Сезнең кебек ханымнар белән ничек дус булып булмасын? Чөнки сездәге киң күңеллек, улы җанлылык, субханалла. Резида ханым, менә мин хатын-кыз булсам да сезгә сакланып карыйм. Чөнки бер кичкенә генә Резидәне шул хәттә зур йөрәк бар. Һәм шул зур йөрәккә күпме халкың сыйган. Әле монда тамчысы гына. Барсын да сыйдыра башласаң. Алар сиңа сыя. Чөнки алар синең күңел түреңдә. Резида ханым, ничек мондый булып була ул әйтегез әле? Иң беренчедән Ходай Тәгалә ышанырга кирәк һәм тырышырга кирәк. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Резида ханым, сезнең гаиләдәге тәрбия, сездәге булган зәвыклылык, алар чын мәгънәсендә үрнәк алырлык шул. Менә бүгенге секендә дә сездә кайчан гына булсаң да сезнең балаларыгызның телендә безнең әти, безнең әни. Әти без, әти булсамы?
Әни шулай бит деген матур истәлекләр яңарар иде. Бүген дә улларыгыз сезгә бер матур хатирәнең истәлеге булсын әле диеп, шундый да матур бүләк әзерләделәр. Монсы инде сер, әйдә хәзер серне ачабыз. Ашыкмы сирне? Ну баштан алкышлар таләп иткән. Әйдәгез әле алкышларыгыз дуслар. Наризда ханым хәзер берничә мизгелгә генә күзләреңне йомасың. Әнә шулай. Без инде бүләкне сәхнәгә көтеп калабыз сезнең алкышлар белән дуслар. Һәм бүләкне тапшырырга кабаттан улларын чакырып Әйе, генә фаил улларны белән чакырабыз. Әйдәгез, рәхим итегез. Ризда ханым карама. Менә. Һәр ачсагыз була күзегезне карагыз әнә. Уңга таба нинди матур бүләк. Менә бу кыл шәриф әйбит. Күзегезне, хәзер та күзегезне йомыгыз. Менә карагыз, кыл шәриф нәрсәгә әйләнде? Россия Рәссамнар берлеге әгъзасы Георгий Шилов кулы белән башкарылган әлеге матур портрет дуслар. Ошаганмы? Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Рәссам безнең Мәскәүдән кайтты. Бик истәлекле бүләк. Резида ханым, бу рәсем. Менә сезнең исемегез гомергә, мәңгегә улларыгызның, балаларыгызның йөрәгендә язылып куелган. Сез әйтәсезме, егетләр, тагын берничә сүз? Давайте я вам микрофон передам. Добрый день. Всем здравствуйте. Хотел поздравить вас с днем рождения от лица художников. Очень приятно быть у вас на мероприятии, приглашенным гостем. Понравилось, как вы поете. Я восхищен. Спасибо. Желаю вам счастья, здоровья, любви, успехов. В общем, всех благ. Спасибо. Огромное вам спасибо. Зур рәхмәт. Россия Рәссамнар берлеге әгъзасы Георгий Шилов. Аның рәсемнәре. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Ул инде бәйрәм башланганчы рәсемне ясарга тотынган иде. Менә 2 сәгать эчендә рәсемне, 2 сәгать булып узды инде, бит 2 сәгать 10 минут эчендә рәсемне ясап өлгертте. Шуннан да Резида ханым, сезнең исемегезне алтын хәрефләр белән язырлык ханым шул сез. Алдан әйткәнчә, мәҗлес башында сез бәхетне яшәү ямында тоясыз. Яшәү ямында. Шуңа күрә дә әле бүген генә сезнең яшәү яме дип аталган. Йөрәгездәге матур хисләрне үз эченә җыйган. Хатирәләрне бергә туплаган. Китабыгыз чыкты. Яшәү яме. Автор Резида Хусаинова. Һәм без шушы китапларны тамашачыларга күрсәтеп үттек. Әйдәгез, китаплар белән киттек. Бүген генә яңа гына нәшер ителгән китап. Тәмле булсын. Ресторан шитләренең хуҗабикәсе тәмле булсын. Китабының авторының икенче китабы дөнья күрә. Яшәү яме. Китапларны сез ала аласыз, укый аласыз, шулай күзегезнең китап киштәгездә булдыра аласыз. Менә мондый юл бар сезнең ул китап эчендә. Мин кай чагында әрнеп елыйсым килсә дә елмая беләм. Бик каты көләсем килгәндә дә тын кала алам дигәнсез. Шул мәгънәсендә моны бары тик яшәү ямен тыйып яшәгән кеше генә булдыра ала. Нәк җырдагыча яшәү яме. Ул сезнең күңелдә. Әйдә чакырыйк үзен, яшәү яменең күчтәнәше белән. Сирина Зәйнетдинова. Каршы алыгыз дуслар.
Yaşa şunday matır Yakınlarga siyleşir Yaşa matır Yaşa şunday matır Yakınlarga siyleşir Ömür yolun jırlar ötəngidi Uzmasın dik yuqqa tündləşib Yaşav matur, yaşav şunday matur Qızlarına mağlar eləşib Yaşıyorsan idi tırmışında Yalvan yağışlarga anamay Bəxil birer hem bəxitli bular Ötkənlərgə birdə qaramay Bəxil birer hem bəxitli bular Ötkənlərgə birdə qaramay Ötkənlərgə birdə Ötkənlərgə birdə qaramay Бәхетле булып, яшәргә язсын. Рәхмәт. Рәхмәт Сирина. Яшәү матур, яшәү шундый матур. Сез дусларга бәхет таратып. Авал кызы. Гади генә авал кызы. Әйләнәм дә никтер артка карыйм. Үткәннәргә килә кайтасы. Ялан аяк чапкан болыннарда Каз бәпкәсе саклап ятасы. Бурча кирпә сибеп инешеннән итәк белән сизеп алып балык тотасы. Мин балык тотканда гына кирәк бит шул чагында. Мин саклый торган каз бәпкәләрен урлар иде. Әй муркыргыры, ала каргасы. Көтү кайткан турга барып, малтварны каршаласы. Безнең сыер качкын булды хайван. Булыр иде. Көтүдән соң эзләп чабасы. Әйләнәм дә никтер артка карыйм. Үткәннәргә килә кайтасы. Үткәннәргә кайтмый. Кая кайтыйм? Әйтегез. Сез дә бит минем шикелле. Резидә дә бит безнең шикелле. Без барыбыз да гади генә авыл урамнарында тәгәрәп үскән, бәхет эзләп калаларга чыгып киткән гади генә авыл баласы. Әй Резидә. Канатларың нык булды. Чөнки син үз-үзеңә ышана алдың. Бер канатың синең туганнарың булса, икенче канатың иреңнең туганнары булды. Бер канатың балаларың булса, икенче канатың булып Худайның биргәненә шөкер, кызларың булып киленнәрең килеп керделәр. Ә инде офыкларны иңләр өчен, әле Алла бирсә, синең канатларыңа кичдәрт мән биреп, балаларың, анакларың үсеп килә. Чын мәгънәсендә үз бәхетеңне яшәү ямында таба белгән Резидә син. Төнге караңгылыкта да учак ягып, шушы учагына үзенең дусларын, туганнарын җыйган Резидә Кыям кызы Хөсәйнова. Әйдә, дускай, әйдә.
Çökçe yaşlığıma seni izlep koydurman Süngen uşak kümerine kabat yalkın salırman Dünge uşak koyda senin yalkını Yüreğimle mutlu olsan yıldızı bulup bol karaman Dünge uşak koyda senin yalkını Yüreğimle mutlu olsan yıldızı bulup bol karaman Ben yıldız izlemedim Yıldızın üzün buladım Uşağından ışkın alıp Siyutuna salındım Dünge uşak Koyda senin yalakını Yüreğimle mutlu olsan Yıldızı bulup balkırman Uşaklarının izi kaldı Yemli yeşil üzende Yüreğimde siyu yeşil Tüpme yıllar üzende Dünge uşak Koyda senin yalakını Yüreğimle mutlu olsan Yıldızı bulup bal karaman Dünge uşak Koyda senin yalakını Yüreğimle mutlu olsan Yıldızı bulup bal karaman Yüreğimle mutlu olsan Yıldızı bulup bal karaman Бәхетен яшәү ямында тапкан ханым Резида. Егетләр булышы әле шәшәктән алырга егетләр. Бу гөлләр сезнең өчен. Резида. Kıyam kızım. Saadet Banhu'nun kızı. Kamaletdinovlar neslinin güzel kaşı. Hüseyinovlar neslinin yaratkan gülünü. Halkımızın siyen kızı Rezide. Hürmetli dostlar, hürmetli tamaşaçılar. Siz bugün Rezide Hüseyinova'nın Yaşav Yemim deyip adalgan programmasını karab ettiniz. Bugünkü programına alıp vardı Rüstem Ahmadullin. Programma scenarisinin avtoru, rejissör, alıp barışı Tataristan Respublikası'nın halk kazanan artisti Dine Latıpova. Sizin aldığınızda Rezide Hüseyinova. Alkışlar dostlar. Rezide Hüseyinova. Sizin bilen sağollaşabız. Birge bulayıp, birdem kalayıp. Yaşav yemin tıyıp, Rezide hanım gibi bәхетле bulup yaşayınız. Zor rahmet sizge. Kuşunuz sağ bulunuz. Halkın
kalmay. Tağı bir başı.